Бик матур бер җәйге көн. Өстәл янында бер сабый, ян тәрәзә каршысында иртәнге дәресен карый. Шул чагында бу сабыйны чакыра тышка кояш. Эй, сабый, әйдә тышка, ташла дәресең, күңел ач! Өй түрендә шул заман сайрый ботакта сандугач. Ул да шул бер сүзне сайрый. Әйдә тышка, күңелең ач! Шул вакытта өй түрендә бакчада бер алмагач чакыра тышка сабыйны. Әйдә тышка, күңелең ач. Көн озын ич, ул уенның мин һаман вакытын табам. Чыкмамын тышка уенга, булмыйча дәрсем тәмам. Җитте бит, бик күп тырыштың, торма бер җирдә һаман. Чыкчы тышка, нинди якты! Нинди шәп уйнар заман! Тукта, сабыр ит аз гына. Һич уенда юк кызык, дәрсем хәзерләп куймагач. Күп тә үтми, бу бала куйды тәмамлап дәрсене. Куйды бер читкә җыеп дәфтәр, китапны, барсыны, чыкты йөгереп бакчага. Я, кем чакырды мине? Әйдә, кем уйный? Тәмам иттем хәзер мин дәрсеми. Шунда аңар бик матурлап елмаеп көлде кояш. Шунда аңар кып-кызыл зур алма бирде алмагач. Шунда аңар шатланып сайрап җибәрде сандугач. Шунда аңар баш иделәр бакчада һәрбер агач. Зур бәхетләр сызганып, эшкә бирелгәннән килә. Ах, оят хурлык түбәнлекләр иренгәннән килә. И сабыйлар, эшләгез, иң мөкатдәс нәрсә эш. Эш агачы һәр вакытта бик юмарт китерер җимеш. Яшьлегеңдә күп тырышсаң, эшкә бирсәң чын күңел. Каршыларсың картлыгыңны бик тыныч һәм бик җиңел. И сабыйлар, эшләгез сез, иң мөкатдәс нәрсә эш. Эш агачы һәр вакытта бик юмарт китерер җимеш.